Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Яңа шәһәр башлаган сайладылар. Бердәм Россия фиркасы җыелыш уздырды. Аучыларга ау, белгечләр утлы коралга документлар ауга рөхсәт булуын тикшерә. Юлда йөри беләсеңме? Автоинспекторлар балалар бакчаларында дәресләр үткәрә. Татарстанда яшәүче 24 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның яңа очрагы теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 22 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7021 очрагы теркәлде. Аларның 5905 терелгән, 7се узган тәүлектә. 22 сентябрьдән Нижневартовск, Казан, Волгоград маршруты буенча даими авиарейслар ачыла. Бу хакта Татарстан авиакомпаниясе матбугат хезмәте хәбәр итә. Хәзер очышлар атна сайын башкарылачак. Сишәмбе көнне Нижневартовскидан самолет 21 сәгать 30 минутта кузгалып, Казанда 22 сәгать 20 минутта утырачак. Татарстан башкаласыннан лайнер 23 сәгать 10 минутта очачак һәм Волгоградка төнге 1 тулып 40 минутта киләчәк. Бердәм Россия партиясының Чаллы җирле бүлекчәсенең 36-нчы конференциясе узды. Чара Татар драма театрының яңа бинасында үтте. Тәкъдим ителгән 2 кандидаттан шәһәр башлыгы итеп берсе сайланды. Тулырак мәгълүмат алга таба. Конференция башында шәһәр мэры Наил Мәгдиев узган эшләргә нәтиҗәләр ясады. Мэр билгеләп үткәнчә, пандемия булуга карамастан, бер генә федераль һәм республика программасы да туктатылмады. Хәзерге вакытта юллар, балалар бакчалары, мәктәпләр төзелә һәм ремонтлана. Иң төп казанышларның берсе дип Бердәм Россиялеләр шәһәрдә алданган өлешчеләр мәсьәләсен хәл итүне атады. Для чего мы тогда работаем? Не только для того, чтобы строить объекты. Еще решать реальные проблемы конкретных людей. И я думаю, что это реальные проблемы конкретных людей нам в данном случае удалось решить. Конференция вакытында шәһәр мэры вазифасына кандидат сайладылар. Делегатлар арасыннан 2 кеше тәкъдим ителде. Беренчесе хәзерге шәһәр башлыгы Наил Мәгдиев, икенчесе Россия пенсия фондының Чаллы шәһәре буенча бүлек җитәкчесе, шәһәр советы депутаты Эдуард Фаттахов. 2 кандидатның берсен яшерен тавыш бирү юлы белән сайладылар. Это большая ответственность, и я считаю, что это для меня делает сегодня задел большой для дальнейшей работы, потому что уже и я на себя, и мои однопартийцы посмотрели на мою работу, я на себя со стороны посмотрел. Уже ответственность большая, конечно, но будем дальше работать. Нәтиҗәдә Бердәм Россия партиясеннән күпчелек тавыш белән мэр вазифасына Наил Мәгдиев сайланды. Шәһәр башлыгын сайлауны 23 сентябрьдә уздыру планлаштырыла. Елена Кириллова, Константин Величко, Сергей Кищенко, Яңалыклар. 5 сентябрьдән Татарстанда көзге ау сезоны ачылды. Шуңа бәйле рәвештә Россия гвардиясе хезмәткәрләре Татарстан Республикасы биоресурслар буенча дәүләт комитеты вәкилләре белән берлектә закон бузучыларны ачыклауга юнәлдерелгән рейдлар үткәрә. Росгвардиячеләр аучыларның мылтыкка рөхсәтен һәм куллану шартларын тикшерә. Тукай районында хезмәткәрләр коралына документлары булмаган аучыны тоткарлаган, хукук бузучыга утлы коралны законсыз саклау һәм йөртү маддәсе буенча административ беркетмә төзеделәр һәм коралын алдылар. Рейд 2020 елның 31 декабрьне кадәр дәвам итәчәк. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Яңа уку елы башыннан Чаллыда юл транспорты һәлакәтендә 7 бала зыян күрде. Шул уңайдан юл хәрәкәте иминлеге атнасы кысаларында автоинспекторлар мәктәпләргә һәм балалар бакчаларына барып, нәни чалаларга юлдан тоту кагыйдәләрен искә төшереп узды. Тулырак алдагы материалда.
Бүгін шәһәр автоинспекторлары 29-нчы Қойынқай балалар бақшасында тәрбиеленушілер белән очрашты. Куркынычсызлык атнасы кысаларында балалар үшін қызыклы конкурслар, ойын формасында сөйләшүләр оештырылды. Надо пристегнуться, и если ты ребенок, надо сидеть в специальном кресле. Мондай чараларда балалар гына түгел, ата-аналар да катнаша. В каждой группе тоже создана такая среда, где дети играют самостоятельно. Но вот на наш взгляд, когда дети строят город, заселяют его жителями, то есть они как бы моделируют вот нашу настоящую жизнь с вами, взрослые. Они как бы сканируют то, что происходит с ними в реальной жизни. Вот. Вспоминают правила, которые они заучивали. Вот. И, в общем, в течение года такая работа у нас ведется. Чара 25 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Шәһәрдәшләребезнең умартачы Пигановлардан югары сыйфатлы балны кабат сатып алу мөмкинлеге бар. Татлы продукты Волгоград, Ростов, Әстерхан өлкәләрендә, Краснодар төбәгендә һәм Башкортстанда җыелган. Бу юлы умартачы Пигановлар 20дән артык табигый бал төрле алып килгән. Аларның һәр кайсысы кабатланмас тәмгә ия. Мед диких пчел считается самым зрелым. Он собирается один раз в сезон. Он содержит пыльцу, пергу, маточное молочко, поэтому восстанавливает иммунитет в целом. Тәкъдим ителгән ассортимент бал яратучыларның берсен дә битараф калдырмаячак. Сатып алыр алдыннан һәркемгә табигый продуктны татып карарга тәкъдим итәләр. Сегодня боярышник и цветочный взял я. И каждый год у меня почти нет. Ну, со стола не уходит мед. Шәһәрдәшләребез балны арзан бәядән сатып алу мөмкинлегенә ия. 3 литрлы чәчәк балы 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Умартачы Пигановлар көн саен Экспокама күргәзмә сараенда иртәнге сәгать 10-нан кичке сәгать 7-гә кадәр эшли. Ярминкә 27 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Пробила бензобак и вам срочно нужен ремонт? Не можешь попасть в квартиру? Или же заболела любимая кошка? Найти все нужные службы вы можете через единую справочную службу. Отправьте текстовое или голосовое сообщение в удобном вам мессенджере, и наши операторы помогут оперативно решить проблему. Телефон 8 900 321 0909.